Фәрит туган, сине килеп җиткән туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа тазалык, сәламәтлек, дөнья тынычлыгы, гаилә тынычлыгы, киләчәк тормышында уңышлар теләп, теләгән теләкләрең тормышка ашсын. Балаларыңа, оныкларыңа карап, шатланып, рәхәтләнеп картлыгыңны каршы алырга язсын. Монысы классический поздравление булды. Хәзер мин сине хочу поэтический поздравление белән котларга. Сиңа арнап бер шигырь язган идем. Ялның матур мизгелендә, җиргә күзләр килгәндә, елмаеп син килеп кердең, шатлык өстәп өйләргә. Тараттың син ул шатлыкны барча күрше күләмгә, әти, яни абый апа һәм бөтен туганнарга. Сиңа исем кушкан чакта барда актив катнашты. Бик күп исем сайлагачтын тыңладылар айратны. Фәрит булсын туганыбыз, иң кечесе гаиләдә. Ходай аңа бәхет бирсен, кайда гына йөрсә дә. Бу хәлләргә бик күп еллар үтеп китте шул инде. Ярты гасырдан да артык вакыт үткән бит инде. Хәзер инде син дә үстең, йөрисең дөнья гизеп, гармун тартып, җырлап, гармунчыларны тезеп. Бу тирәдә калмагандыр, син булмаган бер тишек, синең алдыңда ачылды очраган бер ишек. Тирә-якны иңләп гизеп, көйләп гармун кайышын, яңгыратасың авылларда сүнгән гармун тавышын. Тарихка син кертеп куйдың иске гармунчыларны, онытмасын дидең яшьләр шул моңлы җырчыларны. Яшьләр күңеле күрәсең, картларны онытмыйсың, шуның өчен рәхмәт сиңа, юлың уңышлы булсын. Менә шушындай юллар белән сине тагын бер кат котлыйбыз. Тазалык, сәламәтлек, шатлыклы картлыгың килсен. Фәрит туган, сине тагын бер кат туган көнең белән котлыйбыз. Бүген синең туган көнең. Монысы музыкальное поздравление. Бу җырны мин халык көенә салып, интернеттан тапкан бер шигырьне әзрәк переделывать итеп җырлайм. Шушы туган көннәргә, туган көннәрне котлап, туганнарны, классташларны, дусларымны, иптәшләрне. Гомернең хәзинәсенә өстәлде тагы бер ел. Гомернең хәзинәсенә өстәлде тагы бер ел. Моңай елларда дип елмай син бәхетле бул. Моңай елларда дип елмай син бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең. Шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Гамле еллар, ямле көннәр булсын безнең бүләкләр. Гамле еллар, ямле көннәр булсын безнең бүләкләр. Итичекмишен дәвасын без теләгән теләкләр.